hürmetli televizor караучылар, бүгенге чыгарылышыбызны сезнең котлау хатларыгыздан сөйләгән җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. 60 ел бергә гомер итү бәхете кемгә генә тия икән дип башлана безнең тапшыруыбызга килгән беренче котлау хаты. Бу бит бер кеше гомере, шул гомерне матур итеп, сынатмыйча яши белүдә үзе бер мәртәбә. Арча районы Шушмабаш авылында яшәүче кадерле әтиебез, Нәфих һәм әниебез Халисә Нәкыйповларның 8 март көнне бергә гомер итүләренә 60 ел тула. Еллар сукмагыннан горур атлап, сикәлтәле юлдан абынмый, 60 ел бергә гомер үтеп тә киткән. Ару талулар да тыелмый. Чыннан да, шул гомер эчендә ни генә кичермәгән икән бу ике җан. 60 ел буена шатлыклары да, кайгылары да уртак булды. Әтиебез белән әниебез гомер буе бер-берсенә тугрылыклы булып, берсен-берсе хөрмәт итеп, кадерләп, матур парлар булып, безгә үрнәк әти-әни булып яши килделәр. Безне 4 баланы җил яңгыр тидерми тәрбияләп үстерделәр. Һәрберебез дә тормышта үз урыныбызны таптык. Бүген дә әле алар без балалары өчен шатлыкларына шатланып, авырлыклар килсә кайгырып, борчылып, җанга җылы сүзләре, киңәшләре белән ярдәм итеп, безнең өчен терәк булып яшиләр. Кадерле газиз әтиебез, кадерле әниебез, сезне бриллиант туегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Бер-берегезгә булган җылы хисләрегез алдагы көннәрегездә дә югалмасын. Иңне иңгә куеп, 60 ел тату гомер кичергән кебек, алга табада пар канатларыгыз кайрылмасын. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, бриллиант туегызга җиттегез. Ходай биргән улы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту ямьләндерә яшәү мәгънәсен. Шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән. Һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген? Субханалла, күзләр тимәсен. Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насыйп булсын бала, оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язса иде, тимер туегызны күрергә. Иң изгетләкләр белән кызларыгыз Диләрә Рәзилә, улларыгыз Илгиз Ирек, киленнәрегез, кияүләрегез, оныкларыгыз, оныкчыкларыгыз дип тәмамлана котлау хаты. Арча районы Шушмабаш авылында гомер итүче хөрмәтле Нәфих һәм Халисә Нәкыйповлар, сезне чын күңелдән бриллиант туегыз белән без дә тәбрик итәбез. Алга табада тигезлектә матур гаилә булып, якыннарыгызны сөендереп, күңелле итеп, саулык сәламәтлектә яшәүегезне телибез. Ömür tәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баланы дейіп янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмәс чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Тигезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Тигезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Кошлардай сайрашып үстек гомер киене тәгезедә. Шайпаламады пар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегезедә. Мөлдерәмәс чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Тигезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Тигезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Яшәмәдегез дә битсез әле үзегез өчен.
indi yaşasagiz idi uçurgan kuşlarıgızның toyup ihtibar kışın bildireme şilekleri elip bar yürekleri eni yanında etibar etti yanında ney İgizliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey İgizliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey Tügülmesinin par şilekleri tügülgen tuğlu kılmaz Qaysı kız bulmaganda da iki kız bar şakta kebik değil biz şılı bulmaz Bildireme şilekleri eli par yürekleri eni yanında eti var eti yanında ney İgizliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey İgizliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey birisini Xuday jellemey birisini Xuday jellemey Alдағы құтлау хаты белән танышабыз. 5 март көнне кадерле кешебез, әниебез, туганыбыз Сабитова Гөлфия Хәбир кызының 55 яшьлек юбилее булып узды. Без аны сезнең тапшыру аша чын күңелдән тәбрик итәбез дип башлана сезгә юлланган котлау хаты. Гөлфиябез Мингәр авылында Гөлия һәм Хәбир Гайзуллиннар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Кечкенәдән тырыш, ярдәмчел, киң күңелле, тирә-юньгә нур таратучы кояш булып үсте. Яшелүзән шәһәрендә медицина училищесында белем алганнан соң инде 36 ел халыкның сәламәтлеге сагында ул. Бүгенге көндә Саба үзе хастаханәсенең хирургия бүлегендә шәфкать туташы булып хезмәт куя. Эшендә дә аны яраталар һәм хөрмәт итәләр. Гаиләдә яраткан әни, оныкларга кадерле әби, туганнарына ныклы терәк, киңәшче, һәр вакыт ярдәм кулы сузучы. Тол калганнан соң ике улын ялгызы гына үстереп, яхшы тәрбия бирде. Җил яңгыр тидермичә олы тормыш юлына чыгарды. Аның улларын да күпләргә үрнәк итеп куярлык. Без Гөлфиябез белән горурланабыз. Аның батырлыгы, сабырлыгы алдында баш иябез. Юбилейың котлы булсын, кадерлебез. Язгы берләр тулып яфрак ярган, кояш җылысы җиһанны юаткан, күңелдә дәртне уяткан мизгелдә дөньяга килгәнсең. Күңелләр моң-наз белән тулган бер мәл бит ул яз. Йөрәктәге сүнмәс ялкын җырларга күчкән мизгел. Сиңа аяз күк йөзе, шомыр чәчкәседәй ак бәхетләр, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, улы йөрәкле булып кал. Ходай насип итеп сиңа алдагы көннәреңдә дә сәламәтлек белән гомер итәргә, шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын идем. Матур тормышың гомер буе синең дәвам итсен, артсын бәхетең. Алда көтсен, яшәү көче биреп, ак җилкәнле, ап-пак өметең. Саулык булсын, шатлык ташып торсын, күзләреңнең төсе уңмасын. Ару сизми йөрәгеңдә бер дә кичеп чыксын тормыш елгасын. Рәхмәт сиңа, барыбызны зурлап, киңәш биргән өчен һәр көндә. Насип булсын сиңа яшәү җирдә, кирәк булып һәр чак кешегә. Лаеклы син кайнар котлауларга, иң ягымлы җылы сүзләргә. Үргә менгән тормыш юлларың үрнәк була ала күпләргә. Сине яратып, улларың Илназ, Нияз, киленнәрең Илмира, Элеонора, оныкларың Илдан, Эмиль, әниең Гөлия, Нугмановлар, Гайзуллиннар гаиләсе диелгән иде котлауда. Хөрмәтле Сабитова Гөлфия Хәбир кызы, 55 яшьлек юбилей көнегез мөбарәк булсын. Чын күңелдән бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алга таба да саулыкта, сәламәтлектә, балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп, рәхәттә, күңелле итеп яшәүләрегезне теләп калабыз. Бәхетле булыгыз. Бәйрәмегез котлы булсын.
Bulutlarga tasma uri sirli yaşın bulutlar üksep tüge aşı yaşın Tuğanlıkның bir üzülse oraları Dizel olmaz erilip sıkırar yaraları Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın sipap yuvatsa da bulutlarını Bulmaz indi elektrey жылытқаны Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın Tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü Bulutlarını rencitkenin elle bilmi Tuğan bilen tuğanla şükür kemi gadet Tuğan jibin üzmegenni küte cennet Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilise kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürle bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Bu Biksirek kan gruppası. Bugünge bizde o yok. Minde bar. Biz tuğanlar. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek Şatlık kilse kaygı diyse tuğan direk Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga Жырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хатлары бүгенгә менә шулар иде. Барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Һәм чын күңелдән барлык хатын-кызларыбызны 8 март халыкара хатын-кызлар көне белән дә тәбриклибез. Бәхетле булып, сау-сәламәт булып, якыннарыгыз өчен кадерле кеше булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Бүгенгә инде чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле үткәрегез.